Dersler bitti mi? İyi. Bişni aldın mı? Молодец. Ләлә Шаһивәлиева көн сайын ынагын укырга озата, дәресләр тәмамлангач килеп ала. Элек туры сукмактан мәктәпкә үк керсә, хәзер эшкә уза алмыйлар. Яңа кыйма кырылган. Бу иминлек таләбе. Шый, шу күптән кирәге шундый законлар кертергә. Балалар более безопасны. Тыңда безгә җираграк, но 100 метр атларга була бит инде. А бу основной калитканы эшкәш вообще бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Казанның 6-нчы гимназиясе иминлек таләпләре буенча 1-нче категориягә карый. Димәк, күп бала укучы санала. Монда хәзер 2000-нән артык бала бар. Россия хөкүмәте карар нигезендә андыйларда бөтен куркынычсызлык чаралары үтәлергә тиеш. Хәвеф тимәсе күзәтү камералары күптән урнаштырылган. Гимназиядә дә безнең 2 блок, 2 яктан керергә кирәк. Анда безнең инде охрана, сакчылар торалар. Алар инде укучыларны карап кертәләр һәм дежур укытучылары шулай ук бар. Бу быел җәй көне эшләнә башлаган иде. Менә әкренләп бу атна ахырында тәмамланырга тиеш бу эшләр. Бу инде тагын да саклану чараларын арттыра. Чөнки укучылар инде карточкалар белән керәләр, үзләренең шәхси һәрберсе үзенең карточкасы белән керә. Иминлекне көчәйтү максатыннан быел җәй керү-чыгу пункты төзи башлаганнар. Бу атна ахырында ул эшли башлаячак. Контроль үткәрү пункты тулысынча диярлек пыялдан эшләнгән. Монда кизү торучы сакчы тирә-юньдәге барлык хәрәкәтләрне, кешеләрне күреп торучы шулай ясаганнар. Монда бары тик хәзер электр энергиясе тоташтырасы гына калган. Һәм инде шуннан соң менә әлеге турникеттан бары тик махсус карта ярдәмендә генә кирип булачак. Казандагы 244 объектта эш төгәлләнгән, тагын 37 белем бирү учреждениесендә шундый пунктлар төзелә, яңа кыймалар белән уратып алына. Башкарма комитеттагы эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә куркынычсызлык белән бәйле эшләрне узакка сузмаска өндәделәр. Размытые сроки до конца года порядка более 600 камер. Ел ахырына кадәр дигән төшенчә ул түгел белем бирү йортларына 600-дән артык камера урнаштырасы бар. Бу эшне 31 декабрьне көтмичә ноябрьдә үк төгәлләргә кирәк. Башкала мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында иминлекне арттыру өчен 1 миллиард сум бүленгән. Ул республика бюджеты акчасы. Иң мөһиме, мәктәпләргә чит ят кешеләр кирмәскә тиеш диләр киңәшмәдә. Ограждение вокруг школ и детских садов это не просто какая-то Кыйма кыру ул очраклы гына башкарыла торган эш түгел, аның үз норматив таләпләре бар. Аны җиренә җиткереп үтәү шарт. Мәктәп һәм балалар бакчасына чит кеше кирмәскә тиеш. Бу тыелган гамәл. Чужих людей на территории школы или детского сада быть не должно. Это табу. Бу көннәрдә 200-гә якын мәктәп һәм балалар бакчасына видео күзәтү җайланмалары куялар. 106 объектта хәвеф тимәләре заманча таләпләргә туры китереп яңартылырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.